Идел елгасы быйылда сайгырга мөмкин, чөнки кар аз яуды. Бу уңайдан Татарстан җитәкчелегендә Чувашия, Мари ил, Ульяновск, Самара су ресурслары буенча федераль агентлыкка үз мөрәҗәгатен юллады. Алар Казанда җыелып, Куйбышев су саклагычы белән идарә итү тәртипләрен үзгәртүне сорады. Татарстан елгаларын быел нәрсә көткәнен Вайза Шаймарданов ишетте. Идел елгасы беренче карашка гына аппак карга төренгән кебек, чынлыкта исә кар катламы елгада бик түбән дәрәҗәдә. Менә ул бигрәк тә шушы яр буенда ачык күренә һәм карагыз, туфрак һәм ком инде тышка чыккан. Иделгә агучы башка елгаларда да кар катламы юка, югары Иделдә кар тагын да азрак. Су запасы җитмәскә мөмкин ди Татарстан экология министры. Запас влаги с 2001 года самый низкий. Получается, за 18 лет. Узган ел Идел елгасының ничек сайыгуы һәркемнең күз алдында. Куйбышев су саклагычыннан суны күбрәк агызу сәбәпле Татарстандагы елгалар күзгә күренеп кырый башлады. Бу экофаунага, су транспорты һәм туризм өлкәсенә зыян китерде. Повторение ситуации 2019 года и даже хуже. Быел да узган елгы хәл кабатлануы ихтимал ди Татэнерго вәкиле. Нәкъ алар Куйбышев су саклагычына агызучы Түбән Кама ГЭС белән идарә итә. Либо мы срабатываем Куйбышевское водохранилище. Әгәр без Куйбышев су саклагычыннан суны күбрәк итеп түбән Иделгә агызсак, әлеге төбәкнең мәнфәгатьләрен якласак, бездә 2010-2019 вакыйга кабатланачак. Әгәр суны үзебездә калдырсак, түбән Идел төбәкләре зыян күрәчәк, ләкин үзебезнең мәнфәгатьләрне якларга кирәк. Татарстан экология министрлыгының бу уңайдан тәкъдиме бар. Куйбышев су саклагычыннан суны агызу тәртибен үзгәртү. Хәзерге вакытта суның биеклеге Балтыйк системасы буенча 49 метрдан да ким булмаска тиеш булса, яңа тәкъдим исә иң түбән күрсәткеч итеп 51 метрны калдыруны күз аллый. Әлеге тәкъдим су ресурслары буенча федераль агентлыкка киткән. Субъектам, находящимся в Куйбышевском водохранилище. Куйбышев су саклагычы янында урнашкан төбәкләрнең үз карашы бар. 1983 елда кабул ителгән тәртипләр үзгәрергә тиеш. Бу тәкъдим белән без Россия табигый байлыклар министрлыгына да чыгачакбыз. Татарстан фикерен Урта Идел елгасы төбәкләре дә хуплап чыкты. Полностью поддерживаем. Урта Идел елгасы төбәкләрен берләштерүегез дөрес, чөнки түбән Иделгә һәр вакыт су кирәк. Где-то буквально Идел җәен бер айдан соң яшелләнә башлый, чөнки су җитми. Шуңа да без Татарстанны хуплаячакбыз. Россиянең су байлыклары федераль агентлыгы әлеге тәкъдимгә җавабын белдермәде. Моннан тыш Татэнерго Түбән Кама су саклагычында су биеклеген 70 сантиметрга күтәрергә тели. Хәзер ул 63 метрдан югарырак. Бу Куйбышев су саклагычына күбрәк су җибәрергә мөмкинлек бирәчәк. Вайза Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.